Менә инде 28 ел буена ул легендар җырчыбыз Илһам ага Шакировның алыштыргысыз аккомпаниаторы булып хезмәт итә. Рөстәм турында берничә генә түгел, бик күп сүз сөйләргә мөмкин. Чөнки ул безнең татар җәмәгатьчелегендә, музыкаль өлкәдә, ул бик сирәк була торган, сирәк туа торган шәхес ул. Менә инде аның белән ничә еллар буенча без гастрольләрдә идек. Үзебездә, менә Казанда да бик күп концертлар куйдык. Аның менә җырчының, солистның һәр сулышын, һәр адымын, һәр нотасын белеп, аңа менә аккомпаниатор буларак уйнавы, шакларга каптыра. Аның белән эшләү, аның белән җырлау, ул үзе бер бәхет. Чөнки ул синең менә үзеңнең әйтергә теләгән әйберләрен ул синнән тартып алып, менә аны аккомпаниатор буларак та, солист буларак та ул аларны белеп тора, алдан белеп тора.